1 декабрьдә бөтен дөнья спидка каршы көрәш көне билгеләп үтелә. Ел саен шәһәребездә әлеге датага бәйле күп кенә чаралар үткәрелә. Шуларның берсе Яшьләр эшләре идарәсе хезмәткәрләре тарафыннан уздырылды. Управление по делам молодежи 1 декабря. Бүген без шәһәр урамнарына листовка таратырга чыктык. Әлеге чараның максаты кешеләргә тагын бер кат спидның никадәр авыр, чир һәм аннан сакланып калу чараларын искә төшерү ди Наилә Ентальцева. Зәйдә беренче ВИЧ очрагы 2000 елда теркәлгән. Быел шәһәребездә 13 меңгә якын тест уздырылган. Алар нәтиҗәсендә 6 спид очрагы теркәлгән. Бүген учетта 114 кеше исәпләнә. Шуларның 69-ы даими рәвештә табибка күзәтелә. Калганнары исә дәваханәне урап уза. Ә бит алар безнең арада йөри. Шуңа күрә спидка каршы профилактик чаралар күрү мөһим. Эльмира Шабрина, Денис Ипатов, Татарстан хәбәрләре.